Yeşil, sarı, kızıl senin bilen birge. Yağmurlu günüde, ayaz günlerinde. Yeşil, sarı, kızıl benim şatuzlarım. Yeşil, sarı, kızıl yol güzelçilerim. Шулай bir вакыт Алсуның әнисе пәрәмәчләр пешерә һәм Алсуны әбисенә җибәрә. Сәлам, Алсу. Кая багасың булай? Исәнмесез? Әбиемә пәрәмәчләр илтәмәле. Ул әнә теге парк артындагы өйдә яши. Пәрәмәш, мин пәрәмәш яратам. Әйдәгез минем белән. Бергәләп пәрәмәш белән чәй эчәрбез. Ой, андый йыгакка көне буе багыга кирәк бит. Анда автобус йөри. Әйдәгез бергәләп автобуста барабыз. Шәп, киттек. Мин автобуста үз-үзеңне ничек тотарга кирәклеген дә беләм. Ничек? Беркемгә дә комачауламаска, тәртипсезләнмәскә, тотынып барырга һәм өлкәннәргә урын бирергә кирәк. Тәрәзә буш. Мин беркемгә дә комачауламыйм. Моны кая куярга? Бер кая да ыргытып булмый бит. Менә булай. Автобуста нык итеп тотынып барырга кирәк. Әйдәгез, бер-беребезгә тотынабыз. Автобуста утырып бару яхшырак. Урыннар юк бит. Хәзер табабыз. Ягыз әле. Хәзер үк торыгыз һәм олы ханымга урын бирегез. Бәлки аңа әле пәрәмәчләрне дә бирергәдер. Булда җитте. Түземлекнең дә бер шиге була. Без кайчанда булса намусыгыз уяныр дип уйладык. Кемдер җәмәгать транспортында үз-үзеңне тоту кагыйдәләре белән бөтенләй таныш түгел кебек тоела. Мин сезне күрүгә бик шатмын. Без тотынып та бардык, утырдык та, салонны да пычратмадык, әмма барыбер кагыйдәләр буенча түгел. Әйдәгез, бергәләп әлеге кагыйдәләрне кабатлыйк. Әйдәгез. Трамвай, автобус яки троллейбусны җәяүлеләргә комачауламыйча махсус мәйданчыкта, юл кырыенда яки тротуарда көтәргә кирәк. Йөгерергә, уйнарга һәм башкаларга комачауларга ярамый. Автобус, троллейбус, трамвай хәрәкәт иткәндә башны тәрәзәдән чыгарып барырга ярамый. Салонга бары тик транспорт тулысынча туктагач һәм ишекләр тулысынча ачылгач кына керергә ярый. Әгәр пассажир басып бара икән, ул йыгылмас өчен махсус тотынгычларга тотынып барырга тиеш. Һәм өлкән яшьтәге кешеләргә, кичкенә балаларга һәм булачак әниләргә урын бирергә кирәк. Салонны пычратырга һәм чүпне тәрәзәдән ташларга ярамый. Без барысын да аңладык һәм исебездә калдырдык. Автобусмы, троллейбусны, трамваймы мөһим түгел. Бер-беребезне хөрмәтләп, әдәпле гөл йөрегез. Кагыйдәләр гади дустым өйрәнергә кирәк. Белгеләнгән тәртип белән йөрергә кирәк. Юл күзәтчеләр